Хәзер Яршалыда адымнар күп телдә белем бирүче мәктәп төзелә. Татьяна Ларионовага монда эш барышын күрсәттеләр. Ул белем йортының әзерлеге, бизәлеше, сыйныфларның җиһазландырылуы белән кызыксына. Монда күп функцияле лаборатория, актлар залы, остаханәләр, спорт заллары, бассейн, ашханә бар. Еще одна школа у нас будет работать. Безнең тагын бер шундый яңа мәктәп Лоеш районында булачак. Республика буенча адымнар мәктәбе шелтәре эшләячәк. Әкрен-әкрен генә без бергәләшеп яңа проектны шулай гамәлгә куябыз. Бүген очрашуга булачак укучылар һәм аларның әти-әниләре килде. Алар биредә тагын нәрсә күрергә теләүләрен белдерде. Место, где проводятся гонки на... Подром? Нет, не на КамАЗах, а на байках. Есть же такие... Да, это хорошее место. Это будет показывать то, что город наш спортивный. И здесь очень много деревьев посажены, парки. Мне кажется, это нужно как-то отобразить на доске. Класс знает про одну достопримечательность очень много фактов, много всего интересного. Татьяна Ларионова Шалыда югары технологиялар белән эшләүче оешмалар урнашкан. Шуңа чит телләрне белүче белгечләргә ихтыяҗ булачак ди. Яңа гимназия 1200 урынга исәпләнгән. Ул 1 сентябрьдә ачылыр дип көтелә. Яршалы телевидениесе белән берлектә Шулпан Касыймова, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.